И тыуған тел, и матур тел. Әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Туган тел турында Габдулла Тукай менә шундый шигырь язган. Сезгә ничек? Бул сүздерде канчама игілік пен жылылық бар. Теленмелетте расти хитрес Максим. Қандай жараш сөздер. Шыгыргай. Кайһылай дөрес һәм еңел итеп әйтелгән һүзләр. Гениаль. Жудayam ta'sirli. Таң қалдым, біздің тілге ұқсаш екен. Çok güzel şehirdi. Безнең телләр аерым булса да, күңелләр бер. Тукай рухы бүген дә безне берләштерә. Һәм туган телләр аша бер-беребезне аңлыйбыз һәм хөрмәт итәбез.